Şunaqta men bek bäxetli Oqtanish rayonu Көжек авылы ул безнең иң матур татар авылы. Ем-яшел чирәмнәргә басып, яланда уйнап үскән вакытлар бер вакытта да онытылмый. Безнең әнкәй бик матур җырлыйдыр. Мин аның җырлаган һәр вакыт тыңлый идем. Минем дә җырлыйсым килә иде. Бераз көлдереп талыйм әле. Җырлыйсы килә инде. Өйдә җырласам, опалар, кешеләр ишетә, оялам. Ишек алдына чыгып җырласам, күршеләр ишетә, оялдыра. Киттем саз дигән инеш агабызның кием тәшиләкләрен астым да, төштем дә су буена. Җырлыйм инде. Комышлар да тынып калды. Бакалар да тынып калды. Тыңлыйлар минем җырлаганымны. Кинәттән генә урттан берәү дәшә. Ни булды, балакаем? Ник елыйсың ди. Күрше апа таттан төшкәндә бик нечкә тавышлы, нәзик тавышлы. Мин әйтәм, еламыйм, җырлыйм моны дип, әллә уйладым, әллә әйттем. Шуннан соң кеше алдында җырлаганым булмады.